без ният турында сөйләшәбез. Ул турыда ул турыда безнең күп ишеткәнебез бар. Үзебез дә күп вакытта ул сүзне сөйләгәндә кыстырып сөйлибез. Безгә дә күп вакытта аны әйтәләр. Һәм инде күп вакытта я безгә, үзебезгә ишетергә туры килә, синең ниятең дөрес түгел, ниятең мондый булырга тиеш. Һәм без аны кулланабыз, ә без аны дөрес аңлыйбыз. Бу динебездә бик мөһим төшенчә, һәм аны дөрес аңлау, белемле кешене, белемсез кешедән динне кем аңлый, кем аңламый, аера торган бу төп төшенчәләрнең берсе. Нәрсә ул ният? Уймы ул, гамәлме ул? Һәм ниятне кем белә? Икенче кеше белә аламы ниятне? Һәм шул сорауларга бүген җавап бирергә тырышырбыз. Ният, әйткәнчә, бик мөһим төшенчә динебездә. Ул безнең дөрес аңлау кертә, тәртип гыйбадәтләребезгә, кертә тәртип дөньяга, дөньяви тормышыбызга һәм кертә тәртип безнең дөньяга карашыбызга. Һәм бу бик мөһим төшенчә икәне күренә. Күп кенә хәдис җыентыкларында беренче, икенче номер булып килә ният турындагы хәдис. Ул риваять ителә мөэминнәрнең әмире, икенче тугры хәлифә Умар радиаллаһу анһудан. Һәм аның башы бик кыска. Иннәмәл әгъмалу бинният. Гамәлләр ният белән. Гамәлләр ният фәкать ният белән генә. Һәм ничек аңларга? Аны тулы текстын без соңрак карарбыз. Башта җиткерелү сәбәбен карарга кирәк, аңлар өчен. Без беләбез, мөселманнарга кыен булгач, кысрыклану күп озак еллар дәвам иткәч, Ә Мәдинәдә күп кешеләр ислам динен кабул иткәннән соң, бу вакытта инде әйтү буенча, Мәдинәдә ислам кермәгән гаилә калмаган. Дөрес түгел, ләкин һәр гаиләдә ислам кермәгән гаилә калмаган. Һәм шунлыктан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм кушкан сәхабәләр радиаллаһу һиҗрәт кылырга Мәдинәгә. Әлбәттә, ул инде зур ара һәм киткәннәр күбесе тиз арада җыенып, Мөшрикләр аларга комачаулаганнар һәм бу бик кыен эш булган. Һәм күбесе калдырып киткән гаиләсен, калдырып киткән малларын, калдырып киткән ике кулы белән эшләгән кәсепләрен. Һәм һиҗрәт кылганнан соң, алар һиҗрәт кылганнар Аллаһның ризалыгы өчен. Ләкин һиҗрәт кылганнан соң, сәхабәләр радиаллаһу бер сорау барлыкка килгән. Араларында бер кеше һиҗрәт кылган, күчкән Мәдинәгә, Бер хатынга өйләнер өчен. Һәм алар инде кызышып беткәннәр, уйлап, бу ничек инде бу, болай? Без күчтек Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы һәм Аллаһ Тәгаләгә һиҗрәт кылдык һәм Аллаһның Рәсүленә һиҗрәт кылдык, ә ул бит өйләнергә шундый дөньяви ният белән һиҗрәт кылды. Бу бер тигез микән дип. Карасак, тышкы яктан бит бер үк гамәл, икесе дә барганнар Мәккәдән Мәдинәгә, икесе дә кем дөягә, кем ялына, чүл буенча, нәкъ бер төсле гамәл. Шуңа күрә аларны бик борчыган. Ул да бит нәкъ безнең кебек кешеләрдән, ләкин ул бит хатын-кызга кызыгып шушы гамәлне кылды. Һәм шушы сорау борчыгач, Аллаһның илчесе саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аларның сорауларына җавап рәвешендә аңлатып биргән. Һәм бу шушы ирештерү сәбәбе, шушы мөһим хәдиснең. Ул әйткән, Гамәлләр ният белән генә. Кем Аллаһ Тәгалә һәм аның Рәсүленә һиҗрәт кылырга ният кылган һәм бу гамәлне кылган, аңарга булыр Аллаһ Тәгалә һиҗрәт кылу һәм аның Рәсүленә һиҗрәт кылу. Ә кем кылган дөньяви сәбәп, һиҗрәт кылырга ният кылган дөньяви сәбәп белән, яисә никахлашу сәбәп белән ният кылган һәм бу эшне башкарып чыккан, аңарга булыр шушы дөньяви гамәле. Һәм бу бик мөһим хәдис. Ул аның аңлатмалары бик тирәнгә кереп китә. Һәм без аны дөрес аңласак, ул безнең гамәлләребезгә, дөньябызга, гыйбадәтләребезгә тәэсир кертә. Тышкы яктан икесе нәкъ бер төсле гамәл, ләкин алар бер-берсеннән аерыла. Һәм нияткә карап аерыла. Гыйбадәт гыйбадәттән, бер гыйбадәт икенче гыйбадәттән аерыла. Һәм дөньяви гамәл гыйбадәттән аерыла. Бер гыйбадәт икенче гыйбадәттән. гыйбадәттә ният белән ничек аерыла? Мисал өчен, өйлә намазы белән икенде намазы тышкы кыяфәтендә күрсен. Беренче белән дә аерылмый. Аерыла фәкать ният белән генә. Һәм инде, мисал өчен, аерылырга садака бирү һәм зәкят бирү. Зәкят биргәндә ният шарт булып тора. Әгәр дә без кемгәдер акча гына кулына тоттырдык икән, бу зәкят булып китми. Бу садака була. Ә ни зәкят, ният, ният зәкят булсын өчен без табырга тиеш зәкят бирергә, кемгә бирергә була, шул кешене һәм безнең ниятебез булырга тиеш зәкят бирү нияте. Чөнки зәкят ул мәҗбүри садака. Без аны санап торып, төгәл бер рәвештә бирергә тиеш, кемгә бирергә һәм күләмендә бирергә тиеш. Ләкин тышкы кыяфәтенә күрсен. Килгән кешенең кулына тоттырган акча мисал өчен. Яисә алтын кисәге тоттырган. Сәдака да, зәкят та тышкы кыяфәттә бер, ләкин ният белән алалар була. Һәм дөньяви гамәл дә бар була гыйбадәттән. Мисал өчен, алданрак вакыт калды, намазга килергә, йөрергә була паркта, яисә урамда һава сулап, тыелган эш түгел. Һәм алданрак әйтеп китәргә кирәк иде, бәлки, Менә бу хатын-кызга өйләнү нияте белән күчү дә ул гөнаһ түгел. Мисал өчен, кемдер әйтә икән, мин сиңа кияүгә чыгарга әзер, бик яхшы шундый хатын-кыз бар, сезгә никахлашырга, күңелегезгә яраклы, ятышлы. Ә ул әйтә, мин Казаннан күчәсе килми, күчә алмыйм, мин монда, мин монда белем алып ятам, укып ятам, мисал өчен, Ислам университетында. Начар түгел. Һәм ул әйтә, син күчсәң Казанга, мин сиңа кияүгә чыгам. Кызыктың, киттең, бардың, никахлаштың, бу гөнаһ түгел. Ләкин бу гыйбадәт тә түгел. Һәм шулай итеп инде дөнья гамәлләр бардылар. Без мәчеткә килдек. Мәчеткә керергә яисә машинада утырырга була. Коръән укып та нәрсәләр эшләп утырырга була. Вакыт үткәрергә була. Ләкин шундый вакыт үткәрергә була нинди? Яисә мәчеттә утырып торырга була, кереп утырып торырга була. Бардым, салкын төштә кереп җанны рәхәтләнеп утырасың, рәхәтләнәсең. Ләкин икенче ният нинди булырга мөмкин? Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен Аллаһ Тәгалә йортында булам, игътикаф кылам. Һәм бу тик утыру әйләнә безнең гыйбадәткә, нияткә карап. Тышкы яктан кеше керде утырды, икенче кеше керде, ике бу берсе бер баганага килеп сөялеп утырды, икенчесе икенче баганага кереп сөялеп утырды. Берсе керде дә утырды, тик көтеп кенә утырды. Икенчесе кергәндә үк ният кылып керде, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен игътикаф кылам, бу мәчеттә, Аллаһ Тәгалә йортында мин Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен утырам. Шуңа күрә берсенә инде ял итү була, икенчесенә була бу гыйбадәт, сарыклар җыеп кайтып китә өстәмә. Шуңа күрә яисә су керә, җәй көне рәхәтләнеп су керә, тыелган әйбер түгел, үзенә файда. Икенчесе, шул ук эшне нәрсә эшли, гөсел алу нияте белән суга керә һәм борыннарына, авызына су кертеп, шулай ук су кереп чыга, ул инде гыйбадәткә әйләнә, шуның белән Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйбадәт кылып, саваплар җыеп судан килеп чыга. Бер яктан гыйбадәт аеру өчен, икенче яктан без бу хәдистән зур нәтиҗәләрен карыйбыз. Савап язу турында безнең сүз башланган иде һәм кайчан языла, нәрсә ул ният? Ният уймы ул, гамәлме ул, нәрсә соң ул ният? Менә бу хәдистә килгән. Һәм галимнәр төрле хәдисләрне Коръәнне берләштереп, анализ ясаганнан соң, тәртипкә кертәләр. Кеше нең дүрт дәвере була гамәл алдыннан. Иң беренче нинди? Башка инде уй килә. Мисал өчен, хаҗга барсаң әйбәт инде ул. Бүгенге көндә бик киң таралган Палестина җирләренә ярдәм итү ул әлбәттә бик яхшы. Аларга кыян ярдәм итү әлбәттә бик кирәк, бик яхшы. Намаз уку әлбәттә бик яхшы гамәл. Сәдака бирү әйбәт инде ул. Намаз уку да әйбәт, сәдака да әйбәт. Кешеләргә ярдәм итү ул әйбәт. Ләкин бу ниятме? Бу әле ният түгел, бу уй. Башка уй килде, керде, китте, чыгып китте. Бу ният түгел. Безнең башыбызда берәү уй килгәннән соң, нәрсә башлана? Безнең башыбызда, күңелебездә көрәш башлана. Башка уйлап барсаң әйбәт, ярдәм итәргә кирәк кешеләргә, аннан соң кесәне тотып кеше, үзем әйтәбез. Әле иртәгә тагын бар, иртәгә шул бар, менә баегач мин бәлки бирермен. Хаҗга барырга әйбәт ул яхшы, кызыгып китә, ләкин шул июньдә хаҗга барырга мисал өчен җыенды, ну, мисал өчен. Һәм анда хатын килеп бер дә әйтә, июньдә авылга кайтасы бар безнең. Улар белми хаҗга барасы, әйтә. Ой, икенче елга барырмын әле хаҗга, быел бит менә нинди бүтән шарт, дөнья бик мөһим эшләр килеп чыкты. Алар бик күп. Шуңа күрә икенче этап ул көрәш. Без нәрсә турында да җыенсак эшләргә, шайтан да Монда шайтан гына түгел, Аллаһ Тәгалә җибәрә сынауларны кешене тикшерү өчен. Менә шул ыгы-зыгыдан соң, әгәр дә без бер карарга киләбез икән, ният инде ул карар, уйлану түгел. Карарга киләм икән, хаҗга барам, зәкят түлим, намаз укыйм. Нәрсәгә дә карамасам, бернәрсә карамыйча мин ният кылдым. Иң беренче башта шундый ният кылдым. Һәм менә бу инде безнең атала ният, карарга килдем. Уйландым, көрәште, төрле фикерләр килде, ләкин мин алардан котылдым. Шул вакытта нәрсә була? Менә бу этап, бу инде ният, карарга килү була. Ә нәтиҗә кемдә? Нәтиҗә безнең, безнең дә бездә түгел. Без ният кылабыз, нәрсәдер эшләргә. Ә гамәле барып чыктымы юкмы, Аллаһ Тәгалә кулында. Чөнки күп кенә кешеләр бәлки бүген ният кылганнардыр. Уйлаганнар һәм кире уйлаганнар алар ничексез. Кемдер уйлаган һәм ният кылган, бүген җомга намазына киләм. Бөтен эшен ташлап киләм. Килгәндә машинасы кайтып ватылгандыр, чыкканда кабынмагандыр машинасы. Ләкин аның нияте булган, ул чыккан, гамәл кыла башлаган, ниндидер эшләр эшли башлаган, карарга килгән. Менә бу инде ният. Һәм әгәр дә килеп җитмәсә, аларга ниятенә карап савап языла. Хәзер бу теманы шулай ук карап китәбез. Гамәл бер Аллаһта гына. Һәм без аңларга тиеш, ниятнең күңел гамәл, күңелдәге гамәл икәнен. Күңел генә бер кеше икенче кешенең ниятен белә алмый. Андый андый инструментлар кешегә бирелмәгән. Шуңа күрә без тикшерә алмыйбыз, синең гамәл ниятең дөресме, түгелме дип. Кешенең күңелендә нәрсә икәнен бер Аллаһ кына белә. Һәм ул турыда Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Кул ин тухфуху фи ма фи судурикум әү тубдуху фәлйәгъләмуллаһ ва йәгъләму ма фис самавати вәл ард ва валлаһу галя кулли шәйин кадир. Монда һәр сүзе мөмкин, шуңа күрә уйланып сөйләгәч бик шома килеп чыкмый. Чөнки монда һәр сүзе мөһим. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез нәрсәнедер яшерсәгез, күңелегездәге күкрәкләрегездә нәрсә барын яшерсәгез, яисә сез аны ачык итеп күрсәтсәгез дә, Аллаһ Тәгалә аны белә. Һәм ул белә күкләрдә нәрсә икәнен, җирдә нәрсә икәнен. Һәм аның кодрәте чиксез, бөтен нәрсәгә ирешә. Шуңа күрә күкләрдән җирләрне юкка гына китерми. Күкләр чиксез безнең өчен күренә, җир йөзе шулай ук чиксез кебек күренә безнең өчен. Безнең күкрәгебез алар белән чагыштырганда бик бәләкәй бер. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәгалә безнең күкрәгебезнең нәрсә икәнен белә. Һәм ниятне белә бер Аллаһ Тәгалә генә. Шуңа күрә без төгәл белергә тиеш, уйларга тиеш, фикер йөртергә. Кайчан ният языла? Ният языла өченче этабында, өченче дәверендә. Кайчан без уйлайбыз, савап язылмый, кайчан көрәш савап язылмый. Менә көрәш, күңелебездә көрәш тәмамланды, без бер карарга килдек, менә шушы этапта безгә бер савап языла. Яхшы гамәл кылырга җыенган булса. Һәм ул турыда аерым зур хәдис бар. Әгәр дә кеше ният кылса, ниндидер яхшы гамәл кылырга, аңарга Аллаһ Тәгалә бер шушы гамәлне эшләгән кебек савап язып куя. Җомга намазына җыелды, чыгып утырды, башлансы. Яисә авариягә төште, Аллаһ Тәгалә сакласын, яисә бер нәрсә килеп чыкты, проблема килеп җитмәде җомга намазына. Аңарга җомга намазының савабы языла Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Әгәр дә ул бу гамәлгә ният кылды, карар кылды һәм ул гамәлне үтәде, аңарга Аллаһ Тәгалә яза, бер генә түгел. Шушы хәдистә килә, ул Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Уннан 700 гә кадәр һәм артыграк та. Савап үзе карый язырга икән. Чөнки ураза өчен Аллаһ Тәгалә әйткән, үзем язам дип. Шуңа күрә кайсы бер гыйбадәтләр өчен Аллаһ Тәгалә 700 дән артык язырга мөмкин. Әгәр дә кеше ният кылды һәм аны башкарып чыкты. Һәм инде әгәр дә кеше гөнаһлы эш кылырга ният кылды, һәм анда ике юл килеп чыга, теге гөнаһлы эш кылырга ният кылды һәм бу эшне башкарып чыкты, аңарга бер гөнаһ языла. Күрәсең, яхшы гамәл ун тапкыр арттырыла, 700 һәм күбрәк. Ә инде гөнаһ бер генә языла артыла. Ә инде әгәр дә кеше гөнаһ кылырга ният кылды һәм аңардан баш тартты, Аллаһ Тәгалә аңарга бер яхшы гамәл яза, бер яхшы гамәлнең савабын яза. Бу инде сүз бармы, мисал өчен, гөнаһ кылырга җыенды, чыкты, башкасы калынмады. Бу инде кире Аллаһтан куркып түгел, бу инде батып чыкмакчы. Бу очракта инде, әлбәттә, савап язылмый. Һәм кемдер сораган, ничек инде гөнаһлы нияткә кылырга мөмкин мөселман? Ул турыда шулай хәдис бар, бу инде бик тирән мәгънәле хәдис, бик мөһим. Әгәр дә ике мөселман бер-берсенә кылыч күтәрсә, кем үтергәне дә һәм үлгәне дә икесе дә җәһәннәмдә. Һәм инде сәхабәләрдән һәм сораганнар, ничек инде бу гадел буламы соң? Үтергәне аңлашыла инде, ә менә үлгәне ничек җәһәннәмгә? Ул әйткән, ничек дип аңлаткан, кылыч күтәргәннәр икән, үлгән, үтергәне дә һәм үлгәненең дә башында уй булган, нияте булган икенче мөселманны үтерү. Һәм шуңа күрә аның нияте дә булган, үтерү, һәм ул кылычны күтәргәч, инде аның гамәле дә булган. Ләкин ул барып чыкмаган аның. Икенчесе аны үтергән. Шуңа күрә андый очраклар булырга бик мөмкин. Һәм ният ул бик мөһим безнең иман күзлегеннән караганда. Без ният кылабыз, нияткә карап Аллаһ Тәгалә безгә юлларын ача. Әгәр дә катгый нияткә килеп, катгый уйга килгән икәнбез, фикергә килгәнбез икән, ният кылганбыз икән, Аллаһ Тәгалә шуңа карап безгә юлларын ача. Һәм без шул вакытта тәвәккәл, шул вакытта һәм ният кылабыз һәм тәвәккәл кылабыз Аллаһ Тәгаләгә. Һәм инде нәтиҗәсе аңлатылды. Булса, шөкер кылабыз, булмаса, шулай ук шөкер кылабыз. Нәрсә өчен? Чөнки бәлки бу гамәл минем өчен хәерле булмас иде. Әгәр дә миннән башка чыккан булсам. Шуңа күрә инде эш барып чыкмый икән, ният кыланасың, бәлки Аллаһ Тәгалә безне нәрсәдән саклап кала. Һәм инде азакка таба якынлашканда әйтәсе килә, гомумән дөньяви гамәлләр, алар тыелган түгел. Мисал өчен, урамда ясап куасылар йөрү. Яисә спортзалга бардыгыз, Заниматься шөгыльләнәс. Анда андый мәҗбүри түгел, һәр күтәргән саен Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип генә күтәрергә. Яисә ашаганда үзең өчен ашыйсың, ашасаң үзең өчен ашау гөнаһ түгел. Ач, ашасың килде, сиңа кар күрергә кирәк, әйбәтләп туйганчы ашыйсың, чөнки синең алда зур гына эшләр тора. Бу тыелган гамәл түгел. Яисә хатынның күңелен күрер өчен, хатынның ризалыгы өчен килеп чыга бит инде. Өйне җыештырып куйдым, мисал өчен. Чирләсә хатыным. Бу шулай ук тыелган гамәл түгел, монда Аллаһ Тәгалә ризалыгы түгел, без икенче кеше ризалыгы өчен. Дөньяви эшләрне алай эшләргә була. Ләкин безнең башта төгәл булырга тиеш установка, фикер, гыйбадәтне кылганда ният булырга тиеш фәкать Аллаһтан ризалыгы өчен генә. Дөньяви эшләрдә төрле ният булырга мөмкин, гыйбадәтне кылабыз. Менә алда көтелгәнчә, ул Бәйнә сурасының бишенче аяты. Аллаһ Тәгалә әмер куша, сезгә әмер кушылды Аллаһ Тәгаләдән башка Аллаһ Тәгаләне табынырга гына һәм табынырга фәкать бер Аллаһка гына. Дин табыну нәрсә ул? Нәрсәнедер кемдер изгеләштерү һәм аңарга мөрәҗәгать итү, үзеңнең проблемаларың, сорауларың белән. Һәм менә бу эшне башкарырга мөмкин, гыйбадәт кылырга, Аллаһ кемнеңдер ризалыгы өчен булса, ул булырга тиеш, фәкать бер Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә. Һәм гыйбадәт кылганда без белергә тиеш, мин нинди гамәл кылам, ният төгәл белергә тиеш, мин нинди ураза кылам, зәкятме, садакамы, өйлә намазымы, икенде намазымы, төгәл белергә тиеш, нинди гамәлгә ният кылабыз. Ә без ниятне кылырга тиеш фәкать бер Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә. Һәм ният кылабыз Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәп кенә. Бүтән кешенең кушканын түгел, Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәп, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен һәм нинди гыйбадәт кылганыбызны белеп кылабыз. Һәм инде бүгенге көндә салкын көннәрдә шундый гыйбадәтләрне бик гади эшләргә була. Аны зур гыйбадәтләрдән генә кем бәләкәен эшләми, ул зурсын да эшләми. Шуңа күрә безнең бар бик матур хәдис, калганнар да матур инде, менә бүгенге көн өчен куллану өчен бик матур. Кем Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шундый ният белән утырта агач һәм шундый ният белән Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шушы агачта үскән җимешләр кешеләр ашасын һәм кошлар ашасын дигән ният белән утырта икән, һәр ашаган җимеш саен аңа савап килеп тора. Һәм бүгенге көндә аны кулланырга була инде рәвештә, әгәр дә сез шул агачка җимешләр бетсә, үзегез чыгарып җимлек элеп куйсак, куйсак, һәм анда җимлек кенә түгел, ашарына салсак, кошларга бик бүгенге көндә бик мөһим. Һәм һәр ашаган бөртекләре саен Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен элеп куйсак, кошларның һәр ашаган бөртеге саен безгә савап язылып киләчәк. Шуңа күрә Ниятне дөрес аңлау безнең тормышны тәртипкә кертә, безнең тормышны күпкә җиңеләйтә, башларыбызда ачыклык кертә, сорауларны киметә, шикләрне киметә һәм азактан әйтеп үтәсе килә, Шайтан йокламый һәм шайтан рухи кешеләр йокламый, күп вакытта әйтергә туры синең ниятең ихлас түгел. Мисал өчен, безнең инде мәчет төзелешенә ярдәм итү буенча кемдер әйткән, ул рия өчен эшләде. Син каян беләсең? Тышкы кыяфәтенә карап белеп булмый, кешенең нинди нияте булган. Рия белән нияте кеше күрсен өчен биргәнме ул, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен биргәнме? Шуңа күрә моңа да карарга без, әлбәттә, тиеш түгел. Кеше безнең ниятебезне белми. Кеше нәрсә уйласа, шуны уйласын. Аллаһ Тәгалә күрүче, белүче, ул күрә нәрсә икәнен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен ниятләребезнең дөрес булуын һәм дөрес ниятләр кылып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ниятләр кылып, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешерлек гамәлләр генә кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен.